Алдагы кытлау сәламен без Ульяновск шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Азизов Салихзян Хасибзянович каршылый. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Гөлфия, кызы Гөлнара, улы Илнур гаиләләре белән ихластан кытлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Кадерле тормыш иптәшем, сөекле әткәебез 1957 елның 1 гыйнварында Чувашия Республикасы Шымырша районы Өчбалтай авылында дөньяга килде. Кадерле, яраткан кешебезнең гаиләдә бүген бик матур туган көне. Безнең өчен ул чын гаилә башлыгы. Аның һәр сүзе, һәр эше дә бик мөһим булып өстен яши. Ул үзе дә бик гадел. Барыбызга карата да мәрхәмәтле булып, чын ир булып яши ала. Газиз ирем, рәхмәт сиңа. Гомердә дә гаиләңне кимхур итмичә яшәткәнең өчен, мине бәхетле хатын ясаганың өчен, балаларыңны якын итеп үстергәнең өчен, мең рәхмәт сиңа. Мин сине олылап, хөрмәт итеп яратам, һәм бу 40 еллык сөюемнең гомерлек булуына ышанам. Раббым, канатларыбызны мәңге парлы кылсын. 4 татлы оныгыбызга, балаларыбызга сөенеп, алда да гомер кичерик. Тормышта иптәш сайлапмын, 2 бишлегә лайык. Буйы зифа, йөзе күркәм, акылы, холкы аек. Бүген аның туган көне, мәхәббәтемне бирәм. Аның янәшәсендә мин үз бәхетемне сизәм. Рәхмәт әйтеп шатлык телим, тигез гомер итиек, икәү бергә алтын, бриллиант туйга барып җитиек. Яраткан кешебез, рәхмәт сүзләре артык күбәйтергә мөмкинлек тә, вакыт та табып булмый шикелле. Бүген без ул хәлне дөрестләп, синең ярдәмең өчен олы рәхмәт әйтәсебез килә. Бел, без барыбыз да сине яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Сөекле әтиебез һәм яраткан бабакаебыз. Чын күңелдән юбилеең белән кайнар котлыйбыз. Бетмәслек дәрт, саулык телибез. Оптимистик карашың белән бу дөньяны һаман да матурлатып, бар тирә-юнеңдә булган кешеләрне шатландырып яшә. Ә бездән исә бары рәхмәт сүзләре генә кабул ит. Чөнки безнең бүгенге матур тормышыбыз ул синең ару-талу белмәүлек аркасында. Бел, без сине яратабыз һәм синең белән горурланып яшибез. Әтиләргә бәйрәм уңаеннан теләкләр табуы бик авыр. Ни генә теләсәк тә, барыбер тыела һаман бик аз булыр. Гомерең синең якты кояш сыман, бик җылы һәм озын булсачы. Бирелгән һәр көне Худайдан бәхеткә, шатлыкка тулсачы. Бер генә минутка утырып, ял итеп ал әле кадерлем. Яратабыз сине нык сөю, олы хөрмәт белән сөеклем. Бабакай дип назлы оныкалар, тик ашыкма бабай булырга. 100 яшьтән дә артык газизым бу матур дөньяда торырга. Син әле бик яшь һәм шибәр, сыкланып күзебез тимәсен. Бер кайчан синең яныңа бәла, хәсрәтләр килмәсен. Хөрмәтле Салихзян Хасибзянович, юбилеегез мөбарәк булсын. Бәхетле булып алда да гомер кичерсәгез иде. Ә алдагы җыр якыннарыгызның бүләге буларак яңгырый. Бәхетле булыр өчен генә туады кеше җиргә. Тик бәхеткә илтәр юллар, бирелми бит җиңел генә. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары. Бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен ни бары. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары. Буталмасын кеше язмышлары. Ходай бәхет бирсен ни бары. Дулкынга каршы йөзәргә, өйрәнәсең түзәргә. Тормыш биргән сынаулардан көчле булып яшәргә. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш
айырмаска, ялгышып айырмаска, yıllar aşağı izlep topkan бәхетini югалтмаска, тәгәрәсен гомер йомганы, тигез булсын тормыш юллары, бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен нибары. Тәгәрәсен гомер йомганы, тигез булсын тормыш юллары, буталмасын кеше язмышлары. Ходай бәхет бирсен нибары.